Кеш хөрмәтле сәнгать сөюче дуслар, килгән кунаклар. Саулармысыз шушма моңнарын түземсезлек белән көтеп алучы мөхтәрәм тамашачылар. Йөзләгән чишмәләр бер елгага кушылган җир бар. Анда язмышлар, гореф-гадәтләр һәм җырлар үрелеп бара. Бу безнең Балта җире. Монда бабалары гасырлар буе бергә яшәгән кешеләрнең йөрәкләре бергә тибә. Бу ритм безнең уртак тибеш, безнең көч һәм байлыгыбыз. Туган җирем, сулышны тоям, йөрәк тибешеңне ишетәм. Шык тамчысын җыям учларыма, сусавымны басам инештән. Җәйләрендә күбәләкләр белән, чәчәкләрдән кунып чәчәккә, хозурланам табигатым белән. Туган җирем, син бит йөрәктә. Туган туфрак, туган җир, туганнар. Булар безгә барысы бергә яшәү көче бирүчеләр, иҗатка илһамландыручылар. Туган җиргә, туган туфракка меңнәрчә җепләр белән бирегеп үскән кеше туган ягын данламыйча булдыра алмый. Татарстаныбызның хәзерге тарихына нигез салган, дәүләт бәйрәмнәренең иң әһәмиятлесе булган Республика көнен быел 36-нчы тапкыр билгеләп үтәчәкбез. Безнең бүгенге чарабыз шушы тарихи вакыйга алдыннан узуы белән аеруча истәлекле. Якынлашып килүче бәйрәм белән сезне! Каршылыгыз сәхнәбез түрендә безнең көч бердәмлектә. Сәхнәдә районыбызның ясле бакча мөдирләре чыгышы. Айларны еллар алмаштырып, гомер агышын сизмичә дә калабыз.
2 ay davomında sәнгать сөйүші тамашачыларны үзенә җәлеп иткән Шушма моңнары иҗат фестивалына да йомгак ясар вакыт җитте. Тынылсыз хезмәт һәм җан җылысы кушылып барган бу фестиваль чын мәгънәсендә районыбызга, аның тырыш халкына ихтирам хисләре белән сугарылган иде. Фестиваль барышында халыклар дуслыгы, хәрби батырлык һәм хезмәт фидакарлыгы темасына аеруча зур игътибар бирелгән иде. Шулай ук халкыбызның бөек шагыйре Габдулла Тукай иҗатына багышланган чыгышлар да һәркемнең йөрәгенә үтеп керде. Шушындый ыгы-зыгылы заманда халыкның күңелен сындырмыйча, рухи азык биреп, шушма буен җыр бию, уен көлке белән тутырган хәвәскәрләребезгә, аларга матди ярдәм күрсәткән оешма җитәкчеләренә чиксез рәхмәтебезне җиткерәбез. Рәхмәт. Ә без исә алга таба концерт программабызны дәвам итәбез. Каршы алыгыз. Сәхнәдә юл төзү идарәсе егетләре Рәдис Гарифзянов, Җәмил Марданов, Асаф Рахматуллин юллар көтә дип җырлыйлар алар.
Нуриева, район мәгариф идарәсе хезмәткәре. Көтәбез, әйтерсең бу гомер зур вокзал. Көтәбез язларны ялгып ак кардан. Хафалы җаннарга бер файда булырмы? Мәңгелек иделдә боз иреп акканнан. Көтәбез җомганы, күтәбез таңнарны, көтәбез көн тугач җиткәнен кичләрнең. Дөньяга туырга көттергән балаңның күрергә телибез бишектән төшкәнен. Көтәбез бәхетне. Менә ул очрар дип, я теге чаттама, я явар күкләрдән. Түземлек калмагач, өметне юмарлап, сорардай булабыз. Үткәннән, сүткәннән. Көтәбез. Соң, ул серне кем бездән яшергән? Югыйсә, менә бит, ушыңда бәхетең. Ашкынган йөрәкне тезгенләп чак кына, туй гына, күр генә яшәүнең рәхәтен. Февральнең карлары кетер ак карасаң. Болыты, бураны, әкият түгелме? Һәр иртән кояшы күренгән җомга ул. Кадерли белгәндә бердән-бер бүгенне. Яп ятты язларың, кап-кара күзеңдә. Бер шартсыз, кап-гади көннәрдә булса, күзгә дә күренмәс рәшәне. Бәхет дип көтмәгез. Бу гомер болай да бер вокзал. Рәсимә Вәлиуллина, Балтач шәһәр җирлеге.
Мохтар биюе, башкаралар Мәдинә һәм Әдилә Гыйззатовалар. Хуҗалык эксплуатация хезмәте оешмасы. Габдулла Тукайның 140 еллыгына багышланган театраль күренеш белән сезнең алдыгызда Сөт май комбинаты хезмәтчәннәре чыгыш ясый. Нәк казан артында бардыр бір ал карлай диләр. Жырлаганда кишін тауыклары жырлай диләр. Gerçi anda туğmasamdı, min biraz тұрған едім. Жерні әзмістірмалап, шешкен едім, ұрған едім. Ey улым, бар жилдән моторлыкны күреп йөрисең син. Әнигә шуннан да шулай бит. Әтигән каралы тауларга, алар нинди бигек. Урманларга киреп китсен, аташырсың валлаһи. Шулай улым. Әтигән, рәхмәт сиңа. Синең балачак белән иттең. Мин дә бит улым, авылда тудым. Сабый чагымда, шилтіреп аккан шишмә тавышында, талларга кунып сайраган сандугач тавышында ишеттем. Йолдызлы күкне, тулган айны күреп сокландым. Мин үзебезнең капка төбебезгә чыгу белән, үземне яшел хәтфә җәйгән җиргә баскан кебек хис итәм. Үзем бәпкә үләннәре, вак ромашка, сары чәчәкләр мине ниндидер бер төрле сихри дөньяга алып кереп китәләр. Үзем
яшел чирәмнән атлыйм, күзләрем тирә-якны күзәтә. Әнә, якында гына бормаланып иңеш ага. Җәй көннәрендә анда каз, үрдәк тавышлары. Яз су буенда өянкеләр үсәләр. Яз башында алар яшькелт, аксыл төскә керәләр. Җәй көнендә яшел яфракка төренеп авылга ям бирәләр. Әкишләрен, кошларның матур тавышлары бүтән су буен җанландыра. Әнием баҗа кебек эшләдем. Ул исән булган булса. Язмышымлыгына каршы япа-ялгыз яшь ана бик каты газаплар чигеп кырда баласын таба. Тулгак тотып кычкыра ул, беркем булмый ярдәмгә. Туры килә яшь анага, ялгызына, бәбиләргә. Зәмхәрир суык көн була. Ишемәсен дип бала өстеннән күлмәген салып, үзе ялангач кала. Күлмәгенә төреп, җылыта ул баласын. Назлый, күкрәгенә кысып, сизәме аерыласын. Иртә бала илаганга ир белән хатын килә. Күкрәгенә бала кысып, үлгән ананы күрә. Ананы җирлиләр булар. Шушы кырда үзәндә миләш китереп утырталар. Яшь ана каберенә. Исән калган ир баланы алалар үзләренә. Баласыз интеккән барны Ходай балалы итә. Бала үсә мәхәббәттә ятим икәнен сизми, бәхетле хис итә үзен. Беркем ул сирне белми. Ярата әти әнисе, егет күңеле шатлана, тик кая гына йөрсә дә ул гел кырга омтыла. Ярата ул киң үзәннәр, иреккә гел ашкына. Билгесез кабергә килеп, матур чәчәкләр сала. Зарын сили, дуга кыла, билгесез җан рухына. Яшәгәндә киткән кеше, ни кылгансың бу дөньяда? Ни кылганын белмим диде. Әнисе җавабында һәм барында сөйләп бирде. Кызыксынган малайга. Бу кабердә әниең улым, сине табуга үлгән. Соңгы киемен дә салып, синең өчен җан биргән. Җылыткан сулышы белән назлаган кулларында таптык сине нәкъ шушында, әнкәй кочагында. Җирләдек аны үзебез, сез аерылган урында. Кайтыйм өйгә, ә син улым кал үз әниең янында. Ялгыз калгач, егет елый, әнисе каберендә. Минем өчен биргәнсең син, кызганмый гомереңне дә. Үлемнән юлып калгансың, кочагында җылытып, кулларымда йөртер идем. Булса сине кире кайтарып, салкында саулап калгансың, төреп үз күлмәгеңә. Ниләр белән түлим, әни, синең изгелегеңә. Яланкырда, әни бәгърем, туңасымдыр салкында. Үзең кебек җылтыйм әле, күлмәгемне салыйм да. Өстеннән күлмәген салып, егет каберне каплый. Күз яшьләрен тыя алмыйча, янәшә ятып елый. Ана кеше шулай инде. Газиз баласы өчен корбан итә ала гомерен. Кызганмый бер дә үзен. Ашыгыйк, без дә исән чакта кадерләргә, сөяргә, гомер биргән өчен безгә игътибар күрсәтергә. Яклыйк, назлыйк, рәхмәт әйтик. Әни, иң бийек кеше. Әнине хөрмәтләсәк, булырбыз без чын
кеше. Улым, әниең фәрештә булыр. Һәр вакыт синең янында йөрер. Шулай дисенме? Әйе, улым, ул сине саклар, яклар. Килер бер көн, синең исемеңне бөтен халык белер, таныр. Сезнең алда чыгыш ясадылар Сибгатуллин, Рафил. Әнкәй, башкаралар Римма һәм Лилия Хәбибуллиналар. Болташ Сөтмай комбинаты. Концертыбыз бик җылы гына, матур гына башланып китте. Сизәм, бүген тамашачылар да аеруча ягымлы һәм алкышлар да бихисап күп. Шулай бит, Илфат? Шулай, без дә бит үзебезчә тырышабыз. Тамашачыларга сүзләрнең иң матурларын, җырларның иң моңлыларын, биюләрнең иң дәртлеләрен бүләк итәбез. Шулай бит? Әйе, чыннан да.
Нише біз бүгін кеш devamında konser turunda ona сөйлешебізсің. Әйдәлі Илфат, өзің турында біраз сөйлеп жіберелі. Жей ойларын нешік өткердің соңа, рахатланып ял еткенсіңдір инде. Ничек кенә әле? Менә шунда шушма буенда җәй буе концерт карап, берсеннән-берсе талантлы үзешчәннәребезнең чыгышларына карап, сокланып илһам алдым. Демек сен жетерлік энергия туплагансың шулай бит. Менә шуннан соң илһам килми дип ел буе зарланып карайын да аны. Лилия, монда сиңа да җитәрлек әле. Күңелең ни тели, барысы да бар. Илфатның сүзләре белән килешсәгез, әйдәгез әле, бер гөрләтеп кул чабып алыгыз әле. Рәхмәт Илсар, рәхмәт дуслар. Бу алкышлар белән безнең артистларыбызны тагын да дәртләндереп җибәрерсез. Әнә, үзләрендә күренәләр. Каршы алыгыз, Шаян хикәя белән Әнвәр Бариев, мелиорация оешмасы. Икелеләр. Оқытушысы Василёпа класс ишегеннән килеп керү белән ялт итеп Самат ягына карап алды. Малайның йөрәге жу итеп китте. Бәттә баш, сорья шаг икән. Шулай булды да, күрше партада кызлардан үткән дәрес темасын сорарга дип авызын ачкан иде. Тактаннан таныш тавыш яңгырады. Самат бас. Саматтыр басты. Агач, йорт, сыйыр сүзләрен күплектә төрләндерәләр. Самат яшенең шундый җиңел булуына гаҗәпләнеп калды, әмма үзен тиз кулга алып, шакнатып җавап бирә башлады. Агач, урман, йорт, авыл, сыйыр көтү. Ничек? Агач, урман, йорт, авыл. Туктале, Самат, тукта. Тагын бер тапкыр уйлап кара әле. Бер агач бит инде ул. Ә менә 2, 3, 4 күп агач ничек була инде? Ничек булсын? Урман була. Шу да белмисеңме, апа? Ярый, шулай да ди. Ә менә бу мисал бер чынаяк тора. Аны янда тагын бер чынаяк тезелеп киткән. Шул күп чынаякны ничек аттап булыр иде? Ничекме? Сервис, хаман, 90, Самат, окылым, класс бүлмәсендәге бар шкафлар ничек була инде? Гарнитур, юк, Самат, алай булмый. Дәресеңгә әзер түгел син бүген. Икеле. Апаң адым, икелеләр, өчлеләр, дүртлеләр. Халык биюе башкара Мәдинә Гыйззәтова, хуҗалык эксплуатация хезмәте оешмасы. Каршы алыгыз.
Сәхнәдә үзенең ягымлы, матур тавышы белән Алия Гарифуллинаны каршы алыгыз. Юл төзү идарәсенең ПТО инженеры. Полька бию белән берсеннән-берсе сылу матур кызларыбыз, үзәкләштерелгән бухгалтерия кызлары каршы алыгыз үзләрен.
Беляжи яклау бүлеге. Гляжу в озера синие, в полях ромашки рву. Зову тебя, Россию, единственной зову. Спроси, переспроси меня, милее нет земли. Меня здесь русским именем когда-то нарекли. Гляжу в озера синие, в полях ромашки рву. Зову тебя, Россию, единственной зову. Не знаю счастья большего, чем жить одной судьбой. Грустить с тобой, земля моя, и праздновать с тобой. Красу твою не старили ни годы, ни века. Иванами да Марьями гордилась ты всегда. Не все вернулись соколы, Боже, как ты. Но слава их высокая тебе принадлежит. Красу твою не старили ни годы, ни века. Иванами да Марьями гордилась ты всегда. Не знаю счастья большего, чем жить одной судьбой. Грустить с тобой, земля моя, и праздновать с тобой. Беляж исполняет Юлия Тукаева, отдел социальной защиты.
ты наделала, такую любовь душила. А ты не ходи за нею вслед, подолгу не ищи в глазах ответ. Тебя она заворожит, поманит за собой. Пишет ручкой тончий маст, ветлый кофе раз. Тоне одино собея лот, мал пам'ясне. Людемо сурало, ручкой тончий маст, ветлый кофе раз. Шаянов помила шматка рішко, В'єтнам я радоне чудишко. Тамашачылар да безнең белән килешерләр дип уйлыйм. Шушма моңнары фестивале быел җыр моңга гына гашыйк булмады. Биредә без район үзәгендә урнашкан оешмаларның хезмәт коллективлары турында тагын да күбрәк мәгълүмат белә алдык. Анда эшләүче кешеләрнең яшеренеп яткан талантларын күрә алдык, шулай бит? Шөкер, хезмәт коллективларыбыз яши, тырыш хезмәт белән киләчәккә таба атлый. Дөньялар тыныч, илләр имин, күк йөзебез аяз, якыннарыбыз исән-сау, гаиләләребез бүтән булсын. Бүген һәрберебезнең иреннәре ирексездән шуша сүзләрне кабатлый. Илебезгә килсен тынычлык. Мелиорация оешмасын тәкъдим итүче нәфис сүз остасы Гөлфия Галәүетдинова бу чыгышында миллионлаган кешеләрнең теләкләре чагылыш таба. Илебезгә килсен тынычлык. Укый Гөлфия Галәүетдинова. Быелгы көз никтер моңсу килде. Тариф идарәсе ветераны. Һәр халыкның рухын саклый торган гомер агачы. Ата-бабалардан килгән юлалары, гореф-гадәтләре була. Әгәр тамырлары нык булса, халыкка милләт булып үсәрлек, җил давылларга, тормыштагы тетрәнүләргә бирешмичә яшәргә көч, куәт бирә ул. Районыбыз үзенең күп милләтле халкы белән чын күңелдән горурлана ала. Алар үзара тыныч, дусларча тату яшиләр һәм тормыш матурлыгы хакына тырышып хезмәт итәләр. Үз телләрендә иркенләп сөйләшәләр, белем алалар, иҗат итәләр. Шушма моңнары фестивале барышында без бу сүзләрнең хаклыгына тагын бер кат инандык. Чөнки иҗат бәйгесе төрле милләт халыкларының җыр биюләренә бик бай булды. Аларның йөрәкләргә үтеп керерлек дәртле биюләре, җырлары, үзенчәлекле башкару осталыклары елдан-ел камилләшеп, буыннардан буыннарга матур бер традиция булып тапшырылып килә. Хәер, сүзебезне озакка сузмыйча, тамашачыларның үзләренә бу матур мизгелләрне күреп, ләззәт алырга мөмкинлек бирик. Рус халык биюе сәхнәдә үзәкләштерелгән бухгалтерия хезмәткәрләре. Краса, длинных коса, горькое все, что было, молодцу подарила карие глаза, слезы роса. Ой, глупо, как женица, ой, холодно водится, девица красавица. День над водою, под луною, молодою, за зеленой весною мы с тобою лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою, под луною, молодою, за зеленой весною мы с тобою лесом полем гуляла,
время река. Ой, глубока крыница, ой, холодна водица, девица красавица. День над водою, под луною, молодою, за зеленой лесною мы с тобою. Лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою, под луною, молодою, за зеленой лесною мы с тобою. Лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. Ой, дали мои дали, ветрами колыхали длинную косу, милую красу. Ой, да пойду по свету, как за зимою лето, я за тобой, суженый твой. Ой, глубока крыница, ой, холодна водица, девица красавица. День над водою, под луною, молодою, за зеленой лесною мы с тобою. Лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою, под луною, молодою, за зеленой лесною мы с тобою. Лесом полем гуляла, ласточкою летала, девица завлекала, зажигала. День над водою. Masa xizmatkorlari. Сәхнәбез түрендә Удмурт халык биюе сезне хуҗалык эксплуатация оешмасының бию коллективы сәламли.
коллективы сәламли. Кадерле дуслар, безнең Шушма Моңнары фестиваленең йомгаклау концерты шуның белән ахырына да якынлашты. Синдә урман, синдә басу күлләр, синдә кеше эшчән, рухи пак. Кимемәсен шушы сыйфатларын Балташ ягы безнең туган як. Әйдә, отла шулай киләчәккә, юлың синең туры, юлың ак. Орта барсын күркәм сыйфатларың, Балташ ягы безнең туган як. Менә бүгенге тантананың иң югары ноктасына күтәреләр. 2 ай дәвамында биредә барган иҗат бәйгесенә карата булган фикерләребезне, мөнәсәбәтләребезне җиткерер мизгелләр җитте. Шушма Моңнары район фестиваленең 3нче сезонына йомгак ясау өчен сәхнәгә жюри рәисе Вакыйф Мансур улы Закиевны чакырабыз.